2021 елның 2 ярты еллыгына газета журналларга ташламалы язылу дәвам итә. 17 июньгә кадәр һәркем яраткан басмасын сайлый ала. Язылу кампаниясе кысаларында төрле акцияләр, бәйгеләр дә оештырыла. Тулырак алдагы сюжетта. Әти, карамда бассейн. Мин анда йөзәм. Салат күпме бассейн уйната. Бассейнлы булуның шартлары бик гади. Моның өчен журналга язылган квитанция күчермәсен 28 июньгә кадәр редакциягә юлларга кирәк. Ә Сабантуй журналы бер бәхетле язылучыга велосипед бүләк итә. Җиңүчеләрнең исеме 1 июль көнне билгеле була. Соңгы бер елда дип әйтим, Салават күпрәк һәм Сабантуй журналлары чын мәгънәсендә үсештә. Без нидер революция дип әйтим кичердек. Чөнки безнең язылучылар саны нәкъ 2 тапкыр артты. Һәм бүген горурланып әйтә алам, Салават күпрен ай сайын 15 мең бала яздырып укый, Сабантуйда ул 8 мең кеше. Димәк, гомуми тираж безнең ай сайын 23 мең. Без моның белән горурланабыз һәм алга таба да язылучылар саны тагын да күбәер дип ышанабыз. Журналның бизәлеше, эчтәлеге һәр сон белән яхшыра. Редакция хезмәткәрләре яңа июль сонын әзерли. Ул Африка хайваннарына багышлана. Рассам журналның тышлыгын, жирафны ясый. Бер журналга 15-20 рәсем кирәк. Һәр темага кызыклы балалар телендә текстлар языла, буягычылар, ребуслар уйлап табыла. Журналның һәр битендә махсус QR-код бар. Аның ярдәмендә Салават күпер язмаларын YouTube'та видеошыда карап була. Өстәмә мәгълүмат балалар өчен, әти-әниләр, тәрбиячеләр өчен дә бик кызыклы. Кичи яшьтәге балалар моңа бик шатланалар һәм журналны чын дуслары шикелле көтеп торалар. Ә инде урта биттәге наклейканы күргәч, тагын да сөенеч арта, чөнки бу наклейкалар белән әле файдалы, кызыклы итеп вакыт уздырып була. Аларны менә монда ябыштырып, бала һәр яктан үсеш ала, танып белү юнәлешендә беренче уңышларына ирешә. Инде матур әкиятләргә, шигырьләр турында әйтеп татырмыйм, алар безнең һәр журналыбызны бизәп тора. Татарстан Россия күләмендә басма матбугатка язылучы иң актив төбәк. Хәзерге вакытта Татмедиа ширкәте газета журналларының гомуми тиражы 250 меңнән артык. Киләсе яртыеллыкта да яхшы күрсәткечләр булыр дип көтелә. Бу декада безнең бик зур традициягә инде әверелде. Узак еллар буе без менә елына 2 тапкыр шундый махсус ара вакыт эчендә ташламалар нигезендә подписка алып барабыз. Бу 10 көн эчендә Татмедианың журналларына, гәҗитләренә 13% кадәр ташлама белән язылырга мөмкин. Әлбәттә, күпчелек кеше моны көтеп алалар бу вакыйганы. Безнең ярты подписка нигездә шушы вакыт эчендә ясала. Яраткан газета журналларга язылу өчен tatmedia.ru подписка сайтына кирегез һәм яраткан басмагызны сайлагыз. Шулай ук Россия почтасы бүлекләрендә дә язылып була. Озилә Батырханова, Тохир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.